Вәкил ағай, һаумһығыҙ, танымай да торам. Балыҡҡа бардығыҙ мәллә? Һаубыҙ әле Илүзә. Ҡайҙа ял иттең? Диңгеҙ буйында ял иттең мәллә? Әйе, үҙем бында булһам да, күңелем менән һаман да диңгеҙ буйында. Бик мәслихәт, ялдың иң әйбәте кешегә ҡанат ҡойғаны. Тик тәмле нәмә күп булмай. Әйҙә, эшкә тотонорға ваҡыт етте. Эх, Хәйерле сәғәттә, милләттәштәр. эфирда башҡорттар. Достар, беҙҙең флешмобта әүҙемерәк ҡатнашығыҙ. Видеоларығыҙҙы социаль селтәргә Башкир Лайв, Башкирым быть модно, тамырын ҡайҙан тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Мин Мансуров Абрахман Хәзбер улы, Ҡоншаҡ ҡоролтайының етәксеһе, үткәрәм балаларҙың ҡорай түгәрәген. Бер Шенәбе башҡорттары! Башҡорт донъяһына күҙ һалайыҡ. Ниндәй уй мәшәҡәттәр менән яна икән беҙҙең милләттәштәр? Сәләм, ватандаштар! Ҡырғыҙстан Республикаһында Рәсәй мәҙәниәте көндәре уҙҙы. Беҙ ике республиканың, Башҡортостан һәм Ҡырғыҙстандың традицион мәҙәниәтен һаҡлау һәм профессиональ сәнғәтен үҫтереү өлкәһендә әүҙем эш алып барабыҙ, тине Башҡортостандың мәҙәниәт министры Әминә Шафиҡова. Ҡурған башҡорттары шәжәрәләрен өйрәнә. Өлкә ҡоролтай рәйесе, Башҡорт милли мәҙәни үҙәге, Башҡортостан халыҡтар дуҫлығы йортоноң Ҡурған өлкәһендәге филиалы белгесе Ильяс Бәдретдинов әйтеүенсә, конкурста ҡатнашыусылар күп булған. Башҡортостан Республикаһының халыҡтар дуҫлығы йортоноң Башҡортостан башлығы грантын отҡан проекты географияһын киңәйтә. Свердловск өлкәһендә ата-бабалар ораны төбәгара фестивале сиктәрендә саралар үтте. Учалы районында Тавын ырыуы вәкилдәренең дейене уҙҙы. Туңғатары ауылында театрлаштырылған тамаша, милли биҙәүестәр, кейем, ашыу һәм халыҡ кәсептәре күргәҙмәләре эшләне. Һуңынан концерт һәм халыҡсан спорт ярыштары башланды. Батырҙар көрәш, ат сабышы, таяҡ тартыу, йәйәнән уға атыу бәйгеләрендә көс сынашты. Башҡортостан спортсылары Рәсәй йылма команда составында 64 шаҡмаҡлы таҡтала шашка буйынса донъя чемпионаты призерҙары булды. Һамар өлкәһенең Салауат Юлаев футбол командаһы Оло Чернигов районы футбол федерацияһы кубогын отто. 28 команда араһында Юлаевсылар иң көслөһө булды. Башҡорт егете донъяны яуланы. Токиола яҡташыбыҙ, милләттәшебеҙ Илнур Ғарипов эстафетала йөҙөүҙә алтын медаль яулап Паралимпия уйындары чемпионы булды. Вәкил ағай, съемка ваҡытында телефонды самолетҡа ҡуйырға кәрәк. Береһе лә ҡамасауламаһын өсөн. Рәхмәт. Вәкил ағай, бына йәштәрҙе әле ололар йыш ҡына заманса йәшәргә тырыша тип зарлана. Һеҙ быға нисек ҡарайһығыҙ? Нимәне күҙендә тотаһың бит әле? Мин, мәҫәлән, йәштәрҙең сит илдәрҙә уҡыуын, уларҙың башҡа халыҡтарҙың мәҙәниәтен фәһем итеп алыуҙарын хуплайым ғына. Әммә уларҙың сит илгә барып, шунда ҡалып, ғөмүмән шунда йәшәүҙәрен бик теләмәйем. Йәштәр араһында бөгөн киреһенсә донъя гиҙеп сит илдә йәшәргә мөмкинселеге булып та, үҙ тыуған ерендә төпләнгәндәр ҙә бихисап. Ишеткән бар ундай замана башҡорттары тураһында. Афарин, тиергә генә ҡала уларға. Бына мәҫәлән, 30-дан ашыу ил күргән Бөйөк Британияла, Швецияла бай тәжрибә туплаған Денис Өмөтбаев. Бына ошо ерҙә борон Атанғол ауылы булған. Беҙ уны еңел автомобиль навигаторында Наҙар ауылы тип яҙып килеп таптык. Ирәндек тауҙары ҡуйынына һыйынып ултырған ауыл 20-нсе быуаттың аҙағында бөтөүгә дусар була. Бөгөн уны ошо ерҙәрҙең аҫабаһы, ата-бабаларының сығышы менән Әхмәр ауылынан булған ир уҙаман Денис Өмөтбаев тергеҙә башлаған. Ул ауыл йылға буйында булған элек. Һәм алтын ҡатыусылар килеп ауыл тирәһен соҡой башлағандар.
мәле итеү менән авыл халкын төрле якка күсереп, авыл торган урынды соқырга маташкандар һәм кайһы бер карттар риза булмай, күсәргә теләмәй, үзләренә яңа урында өй халдыртканнар инде. Һәм алтын кадыслар бында яңа 10 йорт халып биргәннәр инде. Авылдың һуңга хакалы 2016 елда дөнья куя. Денис шул елда унда өй һатып ала һәм авылда яшәргә карар итә. Ошында теркәлә. 3-нче тапкыр юкка сыгудан уны Денис хаклап кала. Хөкүмәт тарафынан ниндидер ярдәмгә килгәндә, бүген авыл хуҗалыгы министрлыгы яшь фермерларга, гаилә фермерларына һәм авыл хуҗалыгы кооперативларына зур ярдәм бүләргә мөмкинлекләре бар. Ул проектларда катнашып, грантларга өлгәшергә була. Һәм күп кенә сыгымдарды хөкүмәт үз өстенә ала инде. 60%-тан 90%-ка тиклем субсидияларга була. Менә быелгы елдан яңа программа башлана. Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафынан инде агротуризм дип атала ул. Һәм унда ла грантка өлгәшергә мөмкинлекләр бар. Һәм мин киләһе елда шул программала катнашырга ниятләйм. Унан башка, мәсәлән, ниндидер теге социаль эшкуарлык менән бәйле булган проектларда Россия президенты грантлары ярдәм күрсәтә ала инде. Бәлки киләсәктә уларга ла өлгәшеп карарбыз. Яйлап барыһын бәйнә үтәп ашырып сыгырбыз дип ышанам. Шәҗәрәбез билдәле. Безнең шәҗәрәбез Алдар Батыр Ифекеев булуы менән данлыклы. Һәм мин Алдар Батырдан һуң 8нче бауында булган ир егет. Минем олатаем Мөхәммәднең атаһы Гамулла, ул 1нче дөнья сугышында катнашкан, полковой мулла дәрәҗәһендә булып йөргән ул. Раскулачиваниягә эләгеп булган мөлкәтен тартып алгандарының йылкыһы күп булган, йөрдәре күп булган, тирмәне булган, тимерлеге булган. Ул вакытында шул хәлле генә кеше булган инде. 2 хатыны булган, 7 балаһы булган. Менә каймак. Бөрьән Руу Батыры, исеме Рәсәй тарихына язылган Алдар Батырның варисы Денис Өметбаев ата-бабалар авылына яңа хулыш, ян өрә. Уларның рухын онытмай. Яңа авылда яңа гаилә яралган. Ир егет өсөн ошо яшәү мәгънәһе түгелме? Хатуга сыгарылсак, һәр кымызды мин тәүдә үдем тәмләп карайм. Чөнки хату алучылар тәмле, сифатлы кымыз исемендә мин үдем инанырга тиешмен тәүдә. Hay bol егет афарин. Күпме сит илләр гидеп, сит ерләрдән һаваһын хулап та туган еренә кайткан. Кайтып кына түгел, ул ердә яшәтү эшенә тотынган. Денис турасында үз еренең солтаны дип әйтергә булалар мөгаен. Вәкилә кайтарыштар бик күп. Шундайдардан береһе Денис кеүек ат ене кагылган башкорт егете бүген студияла кунакта. Айтуган Илһам улы Фәттәхов, яшь эшкуар, җәмәгать эшмәкәре, блогер, төп эш юнәлеше кымызчылык. Республика конкурсында быел уңган эшкуарның кымыды иң яхшыһы дип танылды. 2011 елда җәмгыять токымчылык хуҗалыгы оешмаһы статусына ия була. Токым малсылыгын үстерүдә югары күрсәткечләргә өлгәшкән өчен 2020 елда Кадмаш хуҗалыгы Алтын көз Бөтә Рәсәй агросәнәгать күргәзмәһенең алтын медалына лаек булды. Шуан нисек килеп еттегез? Шükür, Allah'a şükür. Юлдар тынысмы? Kadar tınız. Odun tik. Айтуган кусы һинең хуҗалыкты
республикала ең яхшы кымыз эшләүче хуҗалык дип таныгандар икән. Шуның менән һезне котлайбыз. Рахмат. Ең яхшы кымыз булгасының сыйфаты тәүдә нимәгә бәйле? Һөт ул бейәнең телендә дип әйтәйек. Чөнки менә Урал арягында бит инде дала һәм дә инде урман яктарында үскән үсемлекте ашап кылган үскән җирләрдә йылкының һөте бер төрле инде, үзенчәлекле. Сынапта нинди урында булуына ла карай. Мәсәлән, һезнең Әбиәли районында кылган, Белорет районында тау урманы, урман, тугай үләне. Һәм монда кымыз бөтенләй икенче төрле. Аерылып тора. Авыл итегез. Тәмләп карайык. Безнең Әбиәли кымызларын. Күренеп тора дала кымызы бар. Аттарыгыз урындагы малмы, әллә ситтән килтерелгәнме? Һезнең хуҗалыктагы аттар, Үзебезнең ердән алынган, ситтән килтерелмәгән. үзебезнекеләр. Һәм дә инде безнең шул төп юнәлеш тармак йылкысылык булгас, без иң-иңдәрен хайлап алып, калып, һәм дә инде шул итеп күрсәтәбез. Югары сыйфатлы булган йылкыларны калдырып, төп тада башкорт йылкыларын тотабыз. Кымыз эшләйһегез, йылкы ите итештерәһегез. Уларда алучылар, хораусылар бармы? Елдан-ел арткандан арта хораусылар. Чөнки сыйфатын белеп торалар, шуңа хораулар арта бара. Бына һезнең хуҗалык касандан алып эшләй? Хуҗалык инде бына 21нче ел төп безнең тармактарның бере шул йылкысылык. Башкорт тукымлы йылкысылыгын үстерү буенча инде. Һәм дә шуннан килә кымыз итештерү, менә быелгы елдан инде ит эшендә алып китербез дип уйлайбыз. Кымызды борынгы ысулман yetişтерәһегезме? Сер булып калмаган дип әйтәйек. Yetişтерү кымыздың бер төрле агас күбеләрдә ыстап технологияларда болмай yetişтерәбез инде. Ул хакланган традициялы, әмма ләкин һәр бере төрлесе эшләй. Менә бездә каргас күбеләр. Кемдер юкәннән эшләнгән күбеләр. Кемдер ыстай теге кайындың агасыннан, кемдер сөрүк, мен сөрүктән бит инде ул аслана. Төрле агастан ыстай, шугала теге һәр беренең тәмеле төрлесе була. Күп кеше көбе дигән һүзне белмәй, аңлатып кына китегез. Шул күбе чиләк була инде. Зур Зур күнәк. агас күнәк. Зур агас күнәк. Көне көбе дип әйтәләр. Шулай. Агротуризм юнәлешендә эшләр башлаган. Уның киләсәге ничек? Әйтәйек, кымыз итештерәбез, иван-чай, болан утсайын, һәм дә инде йылкы үрсетеп, балык та, буаларда тотып, һәр бер тармакты берләштергән ул шуны агротуризм. Килгән кунактарга үзебезнең милләттең ашын күрһәтү, һәм дә инде бейеү ягыннан һәр бер яктан күрһәтү, шуга ла без әйтәйек, мәҗбүрбез ул тармакты алып китергә. Нишләп ул айтуганның исеме артынан барон дигән һүз кулланыла? Ул менә 16нчы елларда мин шул кымызның ничек әйтәм, пик дип югары вакытында Өфөлә һәм дә инде районнарда һәр бер сауда үзәкләрендә хату алып барганда дуслар инде шул һин настоящий барон дип әйткәннәр, шул әйтем бер яктан искәртүгә лә уңайлы, наверное. Бәлки шулайдыр. Кем һиңа менә бу эшне алып барырга ярдәм итә, өйрәтеп тора, кәңәшләр бирә? Иң беренчесеннән инде атай менән әнәсе, чөнки улар башлап киткән эш, мин инде улардан үрнәк алып, һәм дә инде алга эште эшләргә тиешмен. Һезнең хуҗалыкта сабыр шартларын әзерләйһезме? Һуңгы елларда гына, менә былтыргы елдан башланып, без үстерәбез һәм дә инде икенче районнардан килеп бездән сатып алып, улар инде сабыр шартларын өйрәттеләр. Башкорт атын югалуга бара дип зарланучылар да бар, уфтанучылар да бар. Һез шул юнәлештә ниндәйдер эшләр алып барасызмы? Уны хаклау, уны арттыру, үрсетү буенча. Менә инде 10нчы ел нәсел репродукторы дигән статус алып барабыз. Һәм дә инде унда булган һәр бер банитировка, учет дигән һәр бер эшләрен юнәлтеп юлга алдык инде. Менә ул ничек әйтә, елдан-ел һәр бер йылкыны иң-иңдәрен генә хайлап алып калдырып барабыз. Йылкыларның паспортлары бармы? Без менә әйткәнчә 10нчы ел нәсел репродукторы һәм дә инде менә шул безнең племенной маточный поголовье дигән бар.
һәм дә шуларның һәр беренең паспорты бар. Менә кешенеке ничек бар? Һәр бер йылкының үзенең шәҗәрәһе бар. Уларның менә әйтәйек, менә 50 елларда ковид вакытында кешеләр ПЦР дигән кан сдавать иттеләр. Менә йылкылардан шул ук ПЦР ДНК-га сдавать итеп торалар. Чөнки һәр беренең теге туганнарының вес теге бер-беренә тура килеп тора тиеш. Башкорт токымы айгырдарды кайдан аласыз? Үзегезнеке бармы? Или берәй урындан аласызмы? Безнең республикала нәсел репродукторы, нәсел заводтары, улар менә күп, 15 хозяйстволар, һәм дә инде шу бер-беребезгә айгырдарды менә учалынан алабыз. Без Баймакка хатабыз. Алмаш-Тилмәш шу айгырдар йөри. Һәм дә инде Уфалагы менә ипподром Акбудат дигән, уларның үзләренең төп айгырдары бар, 100 баш. Улар да арендага биреп тора. Хөкүмәт ягынан ярдәм булдымы? Племенной репродуктор дигән статусты алгандан һуң Минсельхоз ягынан ел һайын һәр төрле ярдәмдар программалары сыгып тора. Кулланырга мөмкин. Мин үзем дә менә былтыргы елда Агростартап дигән шул программаларга катнашып 3 миллион алдым. Ул 3 миллион аксаны теге кулга алып булмай, чөнки ул сразу менә теге техникаларга һәм дә инде кемдер хайыр хатып ала, кемдер йылкы малын хатып ала, шуга юнәлеш инде. Башкорт аттарының юлы ла, даны ла югалмаһын. Рәхмәт. Рәхмәт. Айтуган, әйдәгез безнең флешмобка кушылыгыз. Мин Фаттахов Айтуган Илһам улы, Әбел районы Кадмаш авылыннан, Тамян ырыуының Шәгъри Шакман нәселеннән буламын. Зур рәхмәт. Ә хәзер селфи. Вәкил агай, бына сәяхәттә игътибар иткәнем бар. Гомумән бездә генә авылдар елмаеп көлеп утырган күп. Капкалары буялган, баксалары шау сәскәле. Бына борында ла шулай булган микән? Юк, әлбәттә. Авылдар улар 18-нче буаттарда гына бүгенге хәлендә формалаша башлагандар. Исемдәре лә авыл дип аталмаган. Аталган йорт дип аталган, ара дип аталган. Бу турыла авылдардың тарихын иң яхшы белүсе Азат Ярмуллин әйтер әле. Рәхмәт, студия, һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы һәм сыккан ардаклы шәхестәр тураһында һөйләшүдә дәвам итәбез. Бүген без Илеш районындагы Шәммәт исемле башкорт авылы тарихына тукталып китмәкчебез. Авылга кыргыз ыруы башкорттары үз ерләрендә нигез салган. 12-нче буаттың уртаһынан билдәле. Авылдың атамаһы кыргыз ыруы башкорты Шәммәт Илешев исеменә бәйле. 1795 елда авылда 10 йортта 70 кеше яшәгән булһа, 19 бат уртаһында бында 45 йортта 254 кеше исәпләнгән. Әйткәндәй, бүгенге Илеш районында кыргыз ыруы башкорттары төякләгән 10-га якын авыл бар. Бына улар: Илеш, Шәммәт, Иске Кыргыз, Исәнбай, Иске Күктау, Яңы Күктау, Карабаш, Иштирәк һәм Үрмәт авылдары. Шәммәт авылына килгәндә 19 бат уртаһында бында мәсет, училище, 2 һәү тирмәне булган. Башкорттар башлыса малсылык, игенчелек белән шөгыльләнгәннәр. 20 бат башында Шәммәттә мәсет, бакалея кибете теркәлгән. Шәммәт авылында күренекле шагыйрь, журналист, җәмәгать эшмәкәре Роберт Миңнуллин тыуган. Гомере күрше Татарстанда үтһә лә, шагыйрьнең күңеле һәр сак тыуган ягы, Башкортстанда булды. Тыуган авылы, тыуган як табигатенә багышлап язылган шигырьләре халык яраткан йырҙарға үрелде. Шулай ук Шәммәт авылы Башкортстанның халык артисты, йырсы, актер, сәйәр эстрада театры итәкчеһе Идрис Кәлимуллиндың тыуган төйәге. Шәммәт башкорттары үзләренең матур йерле һөйләшендә аралаша. Кыргыз ыруы башкорттары халкыбызның айрылгысыз өлеше булып тора. Шәммәт авылы Илеш районы башкорттарының бөтен тарихы, асылы башкорт ерлеге менән тыгыз бәйле. Яшьләрдән авылга кайтуы, уга яңа хулы сөрүе, күңелдә якты өмет уята. Башкорт дөньяһы шулай гөрләп торган иде. Әйе, Асылташ яшьләр мәгариф форумында ла тап шундай фикердәр әйтелде. Ижтихат иткән, моратына иткән тиюллар.
яшьләргә үсергә шулай юлдар асып торырга кирәк. Асылташ форумы быйыл төбәк ара кимәлгә сықты. Тәүге тапкыр Пермь, Ырымбур, Свердлов өлкәһендә яшьләре катнашты. Әйдәгез халкыбызның асыл егет кызларының үзләрен тыңлайык. Я просто долго жила на севере, и у меня ломаные башки. Я пока спорт. Минем өчен форум ул беренчедән кешеләр, дуслар, яңа танышулар, белем һәм зур тәҗрибә. Бұл форум әлбетте Башқұртстан яшьләренә бик кирәк. Чөнки башка алынаулыктар күрмәйм бұл форумда. Мин өз Асылташта булганым бар, дүртәвеннән һәм минең уңса бу иң яхшы Асылташлардан бере. Бұл елга тиклем мин Асылташты һәр вакытта Инстаграмда күреп бардым һәм о мин дә шуны баргым килә, нигә мине сакырмыйдар икән, нигә мин анда бармайм икән дип уйлайм һәм быел мин ниһаять монда килдем һәм килүемә бик шатмын һәм минең һәргә һәм башка безнең караусыларга шундый бер кәңәшем бар иде. Зинһар өчен өйдә ятып калмагыз. Бүтәгедә монда килеп, үдегезне күрһәтеп, башкаларны тыңлап, ошолай яңа дуслар табып, үдегезне монда күрһәтегез. Сәлам, һезнең алдыгызда Стәрлебаш районы башкортлары килгән һәм без монда бүген Башкирман проектын якларга килдек. Бұл форумда мен катнашасы гына түгел, мин тагы үземдең һөнәремде күрәттем, хоббимде күрәттем, башкорт милли киемнәре турында һөйләнем һәм күрәттем ничегешләргә, тарихын һөйләнем. Бұл бик кызыклы форум бит инде, ел һайын үткәрелә һәм әлбәттә һәрбер спикер үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша һәм минең темам шундый бүген бит инде модный һүз бар, storytelling дип атала һәм ошо storytelling ул үзең турында һөйләү, уңыш турында кеше уйланһа, һәр кеше үзенә мин уңышлы, нинди өлкәле һәм кайда мин ынтылам дип сорауга үзе җавап бирә. Бүгін біз спикер болдым бит. Спектр болдым. Автолық дәресі блогерствода болды. Блогер десек албарға. Чөнки хәзер блогерство бик актуальная тема. Біздің Instagram страница бір паспорт һинең битең. Әгәр дә бер эшкә кергәндә, бер кайда барганда һинең страницаңда бик кенә карайлар. Видите, столько классно в глаз, я очень сильно заряжаюсь, просто у меня тут 1,000,000% энергии, но, допустим, тот же проектор, он может быть Асылташка килдек без чөнки бында шундый әүдем башкорт рухи кешеләр, яшьләр, кызлар, егетләр йыла. Тик бер генә кызганысы бар, форум ниңәлер урыс телендә үтә. Рәхәтләнеп үз телендә һөйләштереп һәм кызганска каршы улай түгел. Һәм безгә проектыбызды рус телендә якларга туры килә. Быелгы темалар арасында стоицизм фәлсәфәһе, шулай иҗат буенча терапия һәм үз эшендә асыл кебек темалар яктыртыла. Ел һайын да Асылташ X батырлар ярышы менән бергә гелдә катнашучыларга иң охшаган майданчыклар булып кала һәм әлбәттә мин ышанам, быел да бу майданчыкта күптәр яхшы итеп каршы алыр дип. Бүгенге көндә күп яшьләр үзләренең халкына, үзләренең иленә яхшылык килтерә, ниндидер булһа бер файдалык килтерә дип уйлайлар. Һәм буның өчен улар төрле юллар хайлайлар. Минең фикерем буенча, бүгенге көндә үзен башкорт ир-егете дип санаган кеше үзен шәхес буларак та, үзен финанс яктан да, матди яктан да үстерергә тиеш. Чөнки нәкъ шулай ир-егетләр генә ысынмаганында дөньяга үзенең иленә, халкына файдалы булыр дип. Мин үзем блогер, минең блогымда 20,000 подписчик бар һәм шуңа күрә мине монда спикер буларак чакырдылар. Һәм мин бүген блог хакында һәм блогты ничек тагы популяр эшләргә була, уның турында һөйләп киттем.
Нимә эҙләйһегеҙ, Вәкил ағай? Ошонда ҡармаҡ ҡуйғайным, шуны эҙләйем. Бына ҡармағығыҙ. Ярар, рәхмәт. Ашыҡмағыҙ, Вәкил ағай, тамашасылар менән дә хушлашырға кәрәк. Ярар, етешкән, ете елән кейгән тиҙәр, һеҙ дә шулай итегеҙ. Тик йәйҙең бәрәкәтен файҙаланып ҡалырға өлгөрөргә кәрәк. Киләһе осрашҡанға тиклем, һау булығыҙ. Хошығыҙ.